Район үзәк хастаханәсе коллективының иң күп өлешен шәфкать туташлары тәшкил итә дисәк, беркемгә дә сер булмас. Районның барлык чараларында актив катнашучы, тыңгы белмәс шәфкать туташларыбыз һөнәри бәйрәмнәрен кызыклы итеп билгеләп үтте. Чара башланганчы баш табиб Дамир Сулейманов һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. В сфере здравоохранения всей республики и нашего района это грандиозное событие. Оно празднуется с хорошим настроением, с улыбками на лице. Я от всего сердца желаю нашим медицинским сестрам всего самого наилучшего. Они у нас большие молодцы, мы их все ценим, любим. Район җитәкчелеге исеменнән башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни эшләр буенча урынбасары Марина Бадртдинова котлады. Иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов шәфкать туташларына фидакар хезмәтләр өчен рәхмәт әйтте. Район поликлиникасының баш шәфкать туташы Рәзилә Хәбибуллина да җылы теләкләрен җиткерде. 12 майында безнең халыкара шәфкать туташлары көне булып билгеләп үтелә. Без инде аны быел үзенчәлек иттереп, шулай интеллектуаль кичә итеп үткәрергә уйладык. Шәфкать туташлары бик нык итеп әзерләнделәр, командалар әзер. Безнең командабызда яшь шәфкать туташлары, витамин К дип аталабыз, төрле отделениелардан җыелдык, хирургия бүлеге, балалар бүлеге һәм балалар поликлиникасыннан девизлар әзерләдек, бию әзерләдек, җыр әзерләдек, җырлар әзерләдек, татар халык ризыкларын әзерләдек. Районыбызның шәфкать туташлары 5 командага тупланып килгән. Алып баручылар аларны төрле дәрәҗәдәге һөнәри биремнәр белән сынады. Сиям игезәкләре, серле капчык, диагноз уйлап табу, китап күчерү кебек кызыклы биремнәр үтәделәр алар. Бу вакытта белемнәре генә түгел, осталыклары, җитезлекләре, юмор хисе, иҗади сәләтләре дә сыналды ак халатлы фәрештәләребезнең. Җанатарлар да әзерлек белән килгән иделәр. Алар үз командаларына көч биреп, чараны концерт номерлары белән җанландырып тордылар. Бәйгедә һәр команда билгеле бер номинациядә җиңүче дип табылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.